Кеше гомер буе өмет белән яши. Ышаныр урын, сәбәп, мөмкинлекләр калмаган очракта да өмет яшәтә кешене. Мөгаен өмет кешенең иң көчле һәм мәңгелек хисләренең берседер. Чөнки мәхәббәт сүнергә дә мөмкин, үпкә дә уза, көнчелек туза, шатлык китә, бәхет үтә, ә өмет кала. Якты дөнья белән хушлашканда да кеше соң минутына кадәр өметләнә. Көчле хис ул өмет. Шуңа күрә кешенең өметін бер кайчанда үзмәгез. Ләкин бушка да өметләндермәгез. Шаба кеше нидер эзләп яшәрмен дип иртәгә. Оныта ул хатынын да, балаларын сөяргә. Шаба кеше гомер буе яшәрмен дип иртәгә. Гомере дә үтеп китә, иртәне көтә-көтә. Саран булмый әле дуслар, бүген яшик яратып, ике килми безгә язлар, булмас аны кайтарып.